Исәнмесез, Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыру вакыты. Бирдә без бары тик лайыклы җырларны гына тыңлыйбыз. Киләсе 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин, Илгиз Шәкүров булырмын. Кар бураннарын уйнатып кыш дәвам итә. Ул арада лайыклы хит катнашучылары иң яхшысы булу өчен ярыша. 10 җыр, 10 башкаручы, 10 төрле иҗат, әмма җиңүче берәү генә. Аны сез ачыклыйсыз. Яраткан композицияләрегез өчен тавыш бирергә онытмагыз. Лайыклы хитның бүгенге чыгарылышы тарихта иң романтика булыр мөгаен. Күпләр инде аңлап та алгандыр. Сүзебез мәхәббәт турында булачак. Хади Такташ әйтмешли, иске нәрсә булса да, мәхәббәтне һәр кеше үзенчә яңарта һәм үзенчә тоя. Хит-парад катнашучылары өчен нәрсә ул мәхәббәт? Алар аны ничек аңлый һәм ничек аңлата? Озакка сузмай башлап җибәрик. Аңа кадәр сезне тиздән булачак иң матур мәдәни чараларның берсенә чакырырга телим. 6 март көнне Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында безнең канал оештырган концерт була. Синең өчен дип аталган бу тамаша барлык гүзәл затларга бүләк. Бу көнне сез яраткан бик күп артистлар бер сәхнәгә җыела. Килегез, язны бергәләп каршы алырбыз. Мәхәббәт турында күпме җырлар җырланган, күпме шигырьләр сөйләнгән. Әмма ул барыбер дөньядагы иң матур һәм иң мөһим хис булып кала бирә. Хит-парадыбыздагы бердән-бер җырлы дуэт Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар да шундый фикердә. Вакыт үтү белән мәхәббәт уза диләр. Без бу фикер белән килешмибез. Бергә үтелгән еллар арткан саен хисләр дә ныгый дип уртаклашты Хәйретдиновлар. Үзләренең бәхетле булу серен алар булай аңлата. Беренче чиратта ир-ат хатын-кызны яратырга тиеш. Шул очракта мөнәсәбәтләр ныклы һәм ышанычлы була диялар. Әйдәгез сүзне үзләренә бирик. Җырларында җырланганча мин бәхетле дип яшәргә язсын аларга. Бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекә минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен.
Күңелендә бу хис бар икән, димәк кеше яши дип сүзен башлады Татьяна Ефремова. Хит-парадыбызда ак калфак җыры белән катнашучы җырчы кыз мәхәббәтне ике кеше арасындагы хис дип кенә карау яклы түгел. Мәхәббәт ул тирә-юньгә, эшләгән эшеңә, үз-үзеңә карата да булырга мөмкин. Мәхәббәт белән яшәгәндә барсы да яхшы була. Яратыгыз дип уртаклашты Татьяна. Килешми мөмкин түгел. Мондый фикердән соң башка сүзләр кирәкми дә. Şakırım şirden kildik biz Ak kalfakның tağılğan şağı Ak kalfakның tağılğan şağı Bir güreşir için kildik biz Ak kalfağımı düşürdüm kuluna Ak kalfağımı düşürdüm kuluna Bizning do'st ish bilan il dulagan Ak kalfağımı düşürdüm kuluna Bizning do'st ish bilan il Altın tenike mik sormadı Bir de görüşürler elleni Ak kalfağımı düşürdüm kuluna Ak kalfağımı düşürdüm kuluna Bizning do'st ish bilan il dulagan Ak kalfağımı düşürdüm kuluna Bizning do'st ish bilan il dulagan Bizning do'st ish bilan il dulagan Валерий Назаров фикеренчә, мәхәббәтне аңлату өчен махсус даталарны көтәргә кирәкми. Яратуыңны көн сайын белдерергә мөмкин. Һәм сүзләр белән генә түгел,
эш гамәлләр белән. Башкаручы үзе шулай итә дә. Мәхәббәт ул якын кешең белән бергә була алуыңа сөенү. Нинди генә хәл булмасын, синең ул кеше янында каласың килә икән, димәк бу хисләр чын дип уртаклашты ул. Хит-парадта Валерий Назаров йөрәк яна җыры белән катнаша. Карыйбыз. Эшләнмәсә, үсеп җимеш, өлгермәсә, файдалы җир сөрелмәсә, әгәр кызлар сөелмәсә, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна. Инмә хумсыз табылмаса, иншәп шигыр язылмаса, туган теле зурланмаса, ин яхшы җыр җырланмаса, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна. Мәхәббәткә өметең шартлап өзелсә, сиңа нур сипкән изге җан вакытыннан элек үлсә, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна. Булдыксызда, эшлексездә, үзен мактап йөрсә, керсез ихлас йөрәгеңә пычрак теле белән керсә, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна. Дус дигәнең хаксыз булса, күңелеңә ялган тулса, кыюлар югалып калса, хактан ниха учын алса, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк, йөрәк яна. Мәйдан каналы 6 мартта Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында зур концерт оештыра. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан барлык гүзәл затларга бүләк әзерлибез. Бу көнне сәхнәдә Венера Ганиева, Иркә, Руслан Кираметдинов, Айфара, Вадим Захаров, Марат Яроллин һәм башка бик күп танылган йолдызлар чыгыш ясаячак. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык, Башкортстанның ат кызынган артисты Рөстәм Асаев. Исәнмесез, Илгиз? Исәнмесез, Мәйдан каналын караучы тамашачыларыбыз. Рөстәм абый, без бүгенге тапшыруда дөньядагы иң олы һәм зур хис мәхәббәт турында сөйләшәбез. Һәм инде менә ишетәсе килә, сезнең өчен нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәт инде ул иң беренче гашык булу, кемгә дә булса име, ул инде сөйкемле кызларыбыз, хатын-кызларыбызга һәм инде аннары инде менә шушы мәхәббәткә әвереп, ул инде бер-береңне хөрмәт итеп, киләчәктә тормыш корып бергә пар булып, менә шул бер-береңә олы хөрмәт белән бер кулга кул тотынышып, җитәкләшеп тормыш юлын үтә торган кешеләр дип уйлыйм инде. Мәхәббәт менә шушы ике кеше арасында булырга тиеш.
Һәм гомумән алганда мәхәббәт ул кешеләр арасында гына түгел, ул табигатькә карата да, туган якка карата да мәхәббәт, дусларга карата да мәхәббәт. Шуңа күрә ул мәхәббәт теге бер юл белән генә бара торган әйбер түгел. Аның инде бик теге диапазоны көчле, киң. Шуңа күрә мәхәббәтле булып яшәргә кирәк бу тормышта. Бар як үзеңә тирә ягыңдагы әйбергә, кешеләргә мәхәббәтле булырга кирәк. Һәм инде сез менә әйтеп киттегез, мәхәббәт гашыйк булудан башлана дип. Менә беренче тапкыр гашыйк булуыгызны хәтерлисезме? Ул инде әлбәттә мәктәп еллары инде. Ничә яшьләр булгандыр, үземнән бер 6 яшькә зуррак кызга гашыйк булып, инде аның сумкаларын өйләренә кадәр озатып күтәрешеп озаткан чакларым хәтердә. Әле озатырга рөхсәт биргән бит. Биргән, әлбәттә, ничектер менә озаттык, ул бит әле күрше авылы, безнең авылда түгел. Менә шулай итеп беренче гашыйк. Һәм шулай ук инде укытучыларыбызга һәр вакыт гашыйк була идек инде. Менә ул ниндидер табигый хәл инде ул. Ул мин генә түгел, күпләребез, күп егетләр менә шулай шушы укытучы ападан, үзеннән зураклардан башланан, менә шуңа күрә ул табигый хәл дип әйтәм мин. Рөстәм абый, сез 6 март көнне Пирамидада Мәйдан каналы оештырган концертта да катнашачаксыз. Бу көнне инде без барлык гүзәл затларыбызны бәйрәм белән котлаячакбыз, шулай бит. Менә сез хатын-кызларны ничек тәбрикләргә җыенасыз? Беренчедән инде Мәйдан каналына бик зур рәхмәтлемен. Менә шундый искитмәле үзебезнең бар хатын-кызларыбызны сәхнә аша котларга мөмкинчелек биргәнне. Һәм дә инде әлбәттә без инде җырчылар буларак җырлар белән, матур җырлар белән хөрмәтле хатын-кызларыбызны шатландырып, куандырып, бәйрәмнәрен шулай бергә үткәрергә дигән исәптәбез, Алла бирсә. Бер бәйрәмдә бит инде бүләксез узмый. Сезнең менә тормыш иптәшегез дә бар, кызыгыз да бар, шулай бит. Сез инде бу яктан тәҗрибәле дип әйтәсем килә. Менә егетләргә киңәш бирегез әле, гүзәл затларга нинди бүләкләр бүләк итәргә була? Мөмкинчелекләр бик күп. Ләкин иң беренче, ул инде язның беренче хатын-кызлар бәйрәме дип әйтик, ул 8 мартка багышланган, һәм дә инде ләлә чәчәге иң беренче. Анысы инде ул безнең традиция буенча. Һәм инде менә шул чәчәккә тәмле конфетлар мөмкин име? Һәм инде менә шушы ул ике генә әйбер ничектер дөрес түгел. Өченче әйбер итеп, матур иттереп, менә шушы пирамида концертлар залына килеп, менә шушы матур концертка билетлар алу, хатын-кызлар өчен бу искитмәле әйбер була инде. Чәчәкләр дә алар вакытлыча, ниндидер конфетлар да вакытлыча, шоколадлар име. Инде менә концерт, ул тере артистларны килеп күреп, тере музыка тыңлап китеп, ул хатын-кызлар өчен менә йөрәкләрендә калачак. Менә шуңа күрә хөрмәтле ир-атларыбызга мин инде теләр идем, менә шул 6 март көненә билетлар алып, үзегезнең хатын-кызларыгызны куандырсагыз, бик шат булыр идек. Инде телевизор караучы егетләребез бу киңәшне истә калдыргандыр дип ышанабыз. Сезгә килүегез өчен рәхмәт әйтәбез һәм инде 6 мартта Пирамидада күрешербез. Әлбәттә, Илгиз, сезгә зур рәхмәт. Мәйдан каналына зур рәхмәтләр әйтеп, инде тамашачылар, сезне 6 мартта Пирамида концертлар залында көтеп калабыз. Рәхим итегез. Мәхәббәт бар ул дип сүзен башлады Азалия Вәлиева. Һәм ул бу сүзләрне үзеннән чыгып әйтә. Башкаручының һәм аның сөйгән ярының мәхәббәт тарихы чыннан да бик матур. Азалия Вәлиева ире белән 9-нчы сыйныфта укыганда ук таныша. 18 яшь тулгач өйләнешәләр. Хәзер инде бергә яшәүләренә 27 ел. Бер кызлары бар. Килешәсездер, матур тарих бит. Ничек инде моннан соң мәхәббәткә ышанмыйсың ди. Башкортстанда яшәп иҗат итүче Азалия Вәлиева безнең хит-парадта Тукталмам җыры белән катнаша. Сүзне үзенә бирик. Алда томан, артта томан, бер мәлдә никтер тукталып калам. Юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым
ахыр дип уйламагыз, бер вакытта да Шабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Давылдан соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Гашыклар көне дигәч, Лилия Хәйруллина беренче тапкыр гашык булуын искә төшерде. Җырчының башлангыч сыйныфта укыган вакыты булган. Гашык булу белән мәхәббәтне бутарга кирәкми. Алар икесе ике нәрсә дип белдерде башкаручы. Лилия үзенең беренче мәхәббәтен дә хәтерли, чөнки җырчы фикеренчә, беренче мәхәббәт һәр кешенең тормышында тирән эз калдыра. Хәзер алар әлбәттә аралашмыйлар. Аңа гади кешегә караган кебек карыйм. Булган биткән дип сөйләде Лилия. Лайыклы хитта Лилия Хәйруллина җылы җыры белән катнаша. Бу композиция эчтәлеге буенча күңелсез булса да, бүгенге тапшыруга туры килеп тора. Чөнки мәхәббәтнең төрлесе була. Карыйбыз. Тәрәзәмә килде, ой шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларым ачыкта, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне
Yüreğimni жылы salqın bit Ontlar itken suyu uşağımız Külge qolub yanıb bitken bit Жылы deli yüreğimni Yüreğimni жылы salqın bit Ontlar itken suyu uşağımız Külge qolub yanıb bitken bit Жылы дәлі yüreğimni Yüreğimni жылы salqın bit Ontlar itken suyu uşağımız Külge qolub yanıb bitken bit Жылы dәlі yüreğimni Yüreğimni жылы salqın bit Ontlar itken suyu uşağımız Külge qolub yanıb bitken bit Лайыклы хитта тормыш ямәҗыры белән катнашучы Артур Исламов мәхәббәт турындагы сорауларга чын егетләрчә кыска гына җавап бирде. Ярату ул мөнәсәбәтләрнең иң югары ноктасы һәм бу зур җаваплылык та, чөнки яраткан кешең сиңа үз хисләрен ышанып тапшыра. Аларны саклау бик мөһим дип уртаклашты ул. Бу фикер белән без дә килешәбез һәм сүзне Артурга бирәбез. Yolundağı şeşeklerde her kaysımız üsema turgülde Kuldan kula kuş yaşalı üzülmesin bizning yürek jırı Aziz halkımız irinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tarış kişilerge bu turmuşның dünyamı Güçlü ruhlu batır kişilerde irinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tarış kişilerge bu turmuşның dünyamı Güçlü ruhlu batır kişilerde Dostlar kirek uzun yolda Yol көңілсіз барсаң ялгыз гына Тамчылардан күл жайыла Бірге булсаң дүния матур булар Жерге бақыт тула Иреннәрдә икмәктә рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Иреннәрдә икмәктә рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Икмәктәме рәхмәт яусын
Tırış kişilerge bu turmuşnun bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde İrinlerde itmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşnun bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde bu turmuşnun bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Марат Галимов фикренчә, мәхәббәт ул бәхет. Бу хисне кичергән кешеләр бәхетле. Яшь чакта ярату бер, еллар узгач башка төрле була. Бер-береңне хөрмәт итү, ярдәмгә килү, сүзсез дә аңлау һәм юл куя белү. Минемчә, чын өлгергән мәхәббәтнең нигезе менә шулар дип уртаклашты Марат безнең белән. Шәп әйткән бит. Хит-парадны тирән мәгънәле кошлар җыры белән дәвам итәбез. Жаяулы юлу тәуді Су бойлатып yüze Көк кеңлігін кезе Діркімләп ұшалар құшылар Өзәк үзгіш аваз салыр Жиде деп салқынар құшылар Ұша құшылар, көшмә құшылар Желпи қанат қағып Құшылар кебі керекіне менде яратам Кезмәсәм дә бүйік көкіне Желпи қанатларын ұша құшылар Қаңғылдашы, сау бұлашы Зәңгәр көкіне еңлі Тирәйонны күзілі Тоқтар орын әзілі Шақырымнар гизәләр құшылар Айтығыз дейп өткәш құшылар Келе қышқырасы дәші Айтығыз сіз илләр гизе Қонақы болыр Тағыны құшылар Құшылар кебі керекіне менде яратам Кезмәсәм дә бүйік көкіне Желпи қанатларын ұша құшылар Қаңғылдашы, сау бұлашы Құшылар кебі керекіне менде яратам Кезмәсәм дә бүйік көкіне Желпи қанатларын ұша құшылар Қаңғылдашы, сау бұлашы Мәхәббәт турында сораулар биргәч, Эльвина Сабирҗанова бераз уйланып калды һәм аларга җавап бирмәде.
Мәхәббәтне һәркем үзенчә аңлый. Яратуның ни икәнен ачып бирә торган төгәл бер аңлатма юктыр. Әмма аның дөньядагы иң матур хис булуы белән килешәм дип сөйләде ул безгә. Яшь башкаручы барлык гашыйкларны, йөрәгендә мәхәббәт яшәгән һәркемне якынлашып килүче матур дата белән дә котлады. Эльвинаның баланнар җырын исә бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Карыйбыз. Арасында кызыл баланар, кыйылмыйча көздә калганнар. Язга кадәр тәрәз алдымда, җете кызыл булып янарлар. Әші микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер өзелеп көюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әші микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер өзелеп көюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Кызарыплар пешкән баланнар, нигә икән әше булалар? Кышкы салкын җилләр искәндә, яшьләр булып карга тамалар. Әше микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер өзелеп көюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әше микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер өзелеп көюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әше микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер өзелеп көюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әше микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер өзелеп көюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Самат Нәбиуллин әйтүенчә, мәхәббәт белән генә ерак китеп булмый. Кемнедер ошату ул әле мәхәббәт дигән сүз түгел. Кешене хөрмәт итәргә, сезнең тормышка бер төрле карашта булуыгыз да кирәк. Шул очракта гына нәрсәдер килеп чыгарга мөмкин дип уртаклашты башкаручы. Самат үзенең сөйгән яры хатыны белән интернетта танышкан. 2 ай очрашып йөргәннән соң туйда итеп куйганнар, барсы да сүзсез аңлашылды. Мин үземне бик бәхетле саныйм дип уртаклашты Самат.
шикәле күреп рәхәтен, бу дөнья бит ике түгел. Хит парадыбызны Арслан йомгаклый. Лайыклы хитта икенче ай рәттән катнашучы әлеге башкаручы бу юлы ышандырма җырын тәкъдим итәр. Игътибар экранга. Ышандырма кызлар килгәненә, ышандырма барыбер, ышанма. Кояш нуры сіңген шәшәк исе, аңкып тора бөтен җиһаннан. Иреннәрне күсегән җил үтсә дә үпер, күңел чәчәкләре коелмаган кебек. Иреннәрне күсегән җил үтсә дә үпер, күңел чәчәкләре коелмаган кебек. Sandaşlar tınıp qalğan demə, sağışlıрақ demə şir ana. Tombol qışın sebep күңелемə, yazığı qırlar gülüb uyanma. Irənlərini güzgün җил үтсә дә үпер, күңел чәчәкләре коелмаган кебек. Иреннәрне күзгән җил үтсә дә үпер, күңел чәчәкләре коелмаган кебек. Ышандырма кызлар килгәненә, ышандырма мине яз кызым. Дөньялыкка якты нурлар гына сибәр минем язмыш йолдызым. Иреннәрне күзгән җил үтсә дә үпер, күңел чәчәкләре коелмаган кебек. Иреннәрне күзгән ышандырма кызлар килгәненә, ышандырма кызлар килгәненә. Бер сәгать вакыт сизелмичә дә узып китте. Лайыклы хит тапшыруын шуның белән йомгаклыйбыз. Бүгенге чыгарылышта бик матур һәм мәгънәле сүзләр әйтелде. Алар сезне дә уйландырмый калмагандыр. Бездән теләк бер генә: мәхәббәтен тапканнар аны югалтмасын, ә көткән кешеләргә аны табарга язсын. Дуслар, лайыклы хиттагы үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Аларның язмышын сез хәл итәсез.
Жырға тауыш беру үшін оның исемен 55-33 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында. Саубыллашыр алдыннан сезнең өчен бер мәгълүмат. Мейдан каналы үз тамашачыларына тагын да якынрак булырга тели һәм сезне шәп концертка чакыра. 6 март көнне Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексына рәхим итегез. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан синең өчен дип аталган концертта очрашыйк. Әйдәгез язның иң беренче концертында бергәләп күңел ачабыз. Бүгенге саубыллашабыз. 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Илгиз Шәкуров булдым. Тиздән күрешербез.